замысел 1922 жылда Мысалға заманында. 1922 жылда Татарстан гәҗитенә көчле язучы булып эшли. 1923-25 елларда Рәфкатта укый. Рәфкатны тәмамлау турындагы таныклык теләсә кайсы укулыкны экзаменнар скрибә хокук бирә. Ләкин мөсаҗәлек тормышына кырылырга килгәнгә һәм туган якларына кайта. Аны Оренбург окума Орский комитеты инструктор булып эшләргә җибәрә. Слушала хәле мөсаҗәлек фотографик белән башка. 1979 елда фотографик кызы музейга килде. Бирдә мөсаҗәлек автограф белән татар әдәбияты тарихтагы бөтен күрәсез. Монда мөсаҗәлек истәлек. Монда истәлегем өчен иптәшенә килгән мөсаҗәлек 1923 ел Казанда язылган. 1983 елда безнең музейга мөсаҗәлек туган Тахра Курбанов килде. Бу мөсаҗәлек тубылган Крещёнова коммуналь исемендәге гәҗиттә итте.